ышанмас бер көндә шаян алар кыюда. Әйтәләр турысын, Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Карамель. Күз төбен күгәргән. Дим-Димыч, син нәрсә, баскычтан егылдың әллә? Мин Вася белән сугыштым. Ух син! Нәрсә өчен? Кем тигәрәк? Боксчымы, әллә узышчымы дип бәхәсләштек. Әлбәттә узышчы. Әйе, мин дә шулай дигән идем. Ә ул боксчы дип расларга тырышты. Шуннан раслады. Күрмисеңме? Йодрык белән берни дә раслап булмый. Боксчыда булдымы һөнәр? Әйе, менә синең әтиеңнең һөнәре шәп, журналист. Төрле илләргә бара, кызык әйберләр алып кайта. Телевизордан да күрсәтәләр аны. Юк. Нәрсә юк? Боксчы кирәк. Аннан бөтенесе курка. Борчылма, Дим-Димыч. Конфет аша. Хәзер әйтәм, дегустатор, тәм татучы, менә иң шәп һөнәр. Ә нишлисең ул? Ул төрле ризыкларны, эчемлекләрне кабып карый, ягъни дегустация ясый. Ә нигә? Ризык тәмлеме, юкмы икәнен, нәрсәдә ясалганын белү өчен. Шәп! Менә бу һөнәр ичмасам. Ләкин бөтен кеше дә дегустатор була алмый. Мин була алам. Тикшерәбез. Әйдәле, авызыңны ач, күзеңне йом. Белеп кара әле, бу карамель эчендә нәрсә? Җир җиләге. Дөрес! Булдырасың, Дим-Димыч. Ә монысының? Әфлисун. Дөрес түгел, лимон. Әйе! Тәм татучы булу өчен күп күнегүләр ясарга кирәк әле сиңа. Мин әзер. Кура җиләге. Белдең? Симка, әйт әле. Ә нишләп карамель үзе каты, ә эшлеге сыек? Күнегүләрдән читләшмә. Карамельне былай ясыйлар. Башта куй итеп татлы карамель сиробын кайнаталар. Ә аннан макаронга охшаш көпшәләр ясыйлар. Тиздән алар суынып ката башлый. Шул чакта көпшәләр эченә җиләк-җимеш кайнатмасы тутырып кисәкләргә бүләләр. Иң мөһиме, моны карамель нык катып киткәнче тиз эшләргә кирәк. Шулай итеп, карамель барлыкка килә. Тышы каты, ә эче йомшак. Җир җиләге бугай. Ләкин аеры алмый башладым инде. Ой, ни булды? Төшем. Миңа ишетелде генәме? Кемдер кычкырды кебек. О, аңлашылды. Әйдә, тешеңне карап алыйк. Мөгаен, дөньядагы иң тәмле һөнәр тәм татучы, ягъни дегустатор. Ул сырның яки шоколадның төрле сортларын кабып карый, чагыштыра, кайсы тәмлерәк икәнен билгели. Барысын да кабып карый. Хәтта суны да. Ул да бит төрле була. Әле тагын ашап яки эчеп карамыйча, төрле исләр, мәсәлән, хушбуй яки исле май, иснәүче белгечләр дә була. Һәркем дә бу эшләрне башкара алмый. Исләрне айыру өчен нечкә сиземләүгә ия булу кирәк. Күп ашарга да ярамый. Сизгәрлек бөтенләй бетәргә мөмкин. Менә шуңа күрә тәм татучылар әз генә йотып, әз генә кабып карыйлар. Дим-Димычның бәхетенә аның әнисе теш табибы. Әйе, шул. Хәзер ул аның тешен тиз дәвалаячак. Сизеп торам,
Шәй карышын дару гына бирде. Әтеш сызлыймы? Аз гына. Әйе, мин хәзер төгәл беләм. Кем боксчыдан тикәрәк икәнен? Кем? Теш табибы. Олардан хәтта боксчылар да курка. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр әйдәлесе